Көннәр җирлегебезнең тиңсез хәзинәсе. Бер генә чарада алар катнашыннан башка узмый. Актив тормыш позициясе белән яшәүче апа-абыйлар яшьләргә үрнәк булып тора. Спорт ул яшәү рәвеше дип кабул итәм. Ул сәламәтлеккә бик файдалы. Һәрбер пенсионерны да шушындый матур чараларда катнашырга чакырам. Бу сәламәтлекне ныгыта, барыгызга да сәламәтлек телим. Мин үзем яшьтән үк спортка гашыйк булдым. Бик оста yüзәргә яраттым, җигерергә, чаңгыда йөрергә. Хәзер инде аяклар авырта. Хәзер атуны шулай ук бик кулай күрә идем. Менә бүген мин атырга дип килдем. Өченче буын вәкилләре җиңел атлетика, йөзү, мылтыктан ату, дартс һәм шахмат уеннары, ГТО нормативлары тапшыру буенча ярышларда катнашты. Бик шат инде оештырган мероприятие дисең лайында. Үзенә шатланып киләбез мондый мероприятие. Бұл біздің традицияға әйләнгән ярышлар. Һәм менә бүген дә күрәсез, бик күп катнашучыларыбыз. Бу инде сәламәт яшәү рәвешен пропагандалауның дәвамы. Спартакиада нәтиҗәләре буенча җиңүчеләр ачыкланды. Җиңүчеләргә медальләр һәм истәлекле бүләкләр тапшырылды. Иң өлкән катнашучылар булып Мөслимнән 82 яшьлек Кузьма Иванов һәм Михайловка авылыннан 76 яшьлек Гөлҗиһан Латыйпова танылды. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.